Башкалабыз Казанда 7-нче тапкыр мөселман хатын-кызлар өчен фэшн ифтар узды. Мәҗлес мөселман дизайнерларының коллекцияларын тәкъдим итү, җырлар, бүләкләр уйнату белән бергә үрелеп барды. Бу хакта тулырак Мөршидә Җихан репортажында. Фэшн ифтарның максаты ислам динендәге хатын-кызларның матур киенү мөмкинлеге барлыгын, үзе дә кул эшләре остасы икәнлеген, сәламәт яшәү рәвеше алып баруын ассызыклау. Бу хакта каршы алу залындагы сату алу почмаклары да искәртеп тора. Бик күп менә кызык кына мин алдым үземә. Күрәсезме, нянялар шундый иҗтимагый оешмаларда бар икән. Һәм булар кичкенә балалар өчен буяу эшләре дә алып баралар. Нәрсә генә юк монда. Гаҗәпләнеп менә мин карап йөрим. Мондый халык күп җыелган, хатын-кызлар күп җыелган урыннарга мин инде хатын-кызларга әйтәсем килә, барырга кирәк, йөрергә кирәк, күрергә кирәк. Без нинди дип үзебезгә бәя бирә белергә кирәк дип уйлыйм. Исеменнән үк үзенчәлекле булган ифтар мәҗлесенең милли кылларны уятырлык тәкъдимнәре булмаса да, исламча яшәү рәвешен алып баруга өндәүдә этәргече зур. Элек ураза тотмагачлыктан бара алмыйдым. Быел менә башыннан тотам ураза, Аллага шөкер, бик җиңел тотыла. Һәм инде менә иң башта шуны уйыма килде, быел мин фэшн ифтарга бара алам дип. Һәм менә барырга теләдем, килдем, Аллага шөкер. Ураза тотарга этәргеч биргән икән бик күркәм. Төп тамаша ислам модасы. Гәрчә ислам һәм мода сүзе ярашмый да кебек. Гаяз Исхакый әйтмешли, заманына күрә гадәте, гадәтенә күрә кешесе. Хатын-кызлар намазга басалар. Алар күрәләр нинди матур ислам. 1300 кеше бүген монда. 10 мең ясарсак, 10 мең була. Россиянең бик күп төбәкләреннән килгән модельерлар 80-нән артык берсеннән-берсе үзгә кием тәкъдим итте. Эшкә дә, эрешкә дә бар, хәтта исламча спорт киемнәре коллекциясе дә күрсәтелде. Тамаша кылучылар елдагыча 1000-нән артык. Быел мәҗлеснең төп шарты ак киемнән булу иде. Хатын-кызларны җәбер зулымнан саклау әлеге ифтарның шигаре иде. Туй үпкәсез булмый диләр. Кемгәдер бу рәвешле ифтарлар ошамый, җитешсезлекләрен дә тәнкыйтьлиләр. Эшләмәгән кеше генә ялгышмый. Иң мөһиме төп оештыручы Җәннәт Михаҗеваның нияте изге. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Мөршидә Җихан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.